Тапшырының алда килгән котлау сәламен укып, күңелдә җылы рәхәтлек һәм бәхет хисләре уяна. Бүген үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Эмиль Нияз улы Курмаев каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Ләйсән, улы Руслан котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Аларның теләкләренә шулай ук Ахметзяновлар, Ахтямовлар, Едихановлар, Ахмировлар да бик теләп кушылалар. Самара, Тольятти, Иске Атлаш, Иске Кулаткадан барча туганнары юллаган котлау сүзләрен мин дә рәхәтләнеп җиткерәчәкмен. Яраткан тормыш иптәшем 1991 елны Иске Атлаш авылында гаиләдә икенче бала булып якты дөньяга аваз салган. Тырышлык куеп авыл мәктәбен тәмамлый. Соңыннан Иске Кулатка механика технология техникумында белем ала. Максатчан, тырыш һәм булдыклы егет кулына дипломын алып үз кәсебен Самара шәһәрендә таба. Ә инде 2015 елны безгә Аллаһ Тәгалә тәкъдире буенча танышырга язган булган. Баш һәм йөрәк белән чумган мәхәббәт хисләрендә 2 ел гизгәч 2017 елны без үз гаиләбезне дә корып җибәрдек. 1 елдан соң безнең бәхетне арттырып, күңелләрне сөендереп улыбыз Руслан туды. Бүген торып язмышыма 1000 рәхмәт укыйм. Үз юлымда нәкъ тормыш иптәшемне очратканым өчен. Мин яратканым белән бик горурланам. Аның игътибарлы, хисчән, ягымлы, гадел булуына сокланам. Ул гомердә дә авыр сүз белән дә күңел яраламый. Шул кадәр итагатьле һәм тәртипле булуы белән билгеле ул әти-әнисенә рәхмәтле. Кызганыч, бу юбилеенда мин әти-әнисенең күзләренә карап рәхмәтләр әйтә алмыйм. Әмма мин мәрхүмнәремне дугамнан калдырмый яшим. Улыма карыйм да, ярый әле ул да нәкъ синең сыман ук ир-ат булып үссә иде дип дуга кылам. Гаиләсе өчен җанын, тәнен бирергә хәзер булган сөекле ирем бүгенге көндә йөк йөртү машинасында хезмәт итә. Күп вакыты аның юлда, руль артында уза. Шуңа да Худайдан берне сорыйм. Фәрештәләр канаты астында саклап йөртсә иде дим. Без һәр вакыт сине озаткач ук юксына башлыйбыз. Авыр эшеңдә уңышлар теләп, гомере буенда ныклы терәгең һәм таянычың булырга ышандырабыз. Татлы алмам, юбилеең белән котлап, бар җир шарының назын бергә кушсам да, сиңа лаеклы булган җылы сүзләр таба алмавымны аңлыйм. Җан ярым, йөрәк тибешем минем. Арабызда булган сүзсез дә аңлашкан матур хисләребез югалмасын. Уртабызга авыр кеше сүзе, кеше күзе керә күрмәсен. Гаиләбез учагы мәңге сүнми янсын. Балаларыбызның бәхетләренә куанып яшәргә алда да насыйплар булсын. Синдәй ир-атлар бүтән җир шарында да югалтыным. Әллә инде үзем күз тидерәм. Шул кадәрле шашып яратам. Синең янәшәңдә булган чакта улы бәхет нуры таратам. Синең сыман ир-атлар дөньяда юк, шуңа күрә горур яшимен. Эмилем дип татлы исемеңне авызымнан бер дә өзмимен. Әткәй диеп улың чабып йөри, сиңа карый үрнәк иттереп. Ясың Раббым, парлы гомерләр яз, алтын туйга кадәр җиткереп. Бүген синең бары 30 яшең. Нинди матурсың бу тантана. Күрәсеңме, дус һәм туганнарың синең өчен Эмиль шатлана. Бәхетле бул, саулыклы бул берук. Һәммәбезнең ошбу теләге. Тынмый типсен җаным, юлдашымның дәртле булган кайнар йөрәге. Хөрмәтле Эмиль Ниязович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Тормышымның тиңсез бизәге син, ышанычлы, ныклы терәгем. Син булганыга күрә янәшәмдә тыныч тибә минем йөрәгем. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдән. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем
ite, ihlas күңел